Булай күмәкләшеп килмәсәләр дә дәресләр башланыр алдыннан барлык шәһәр мәктәпләре ишек аллары велосипедлар белән тула. Аны укучы малайлар да кызлар да теләп иярли. 5нче сыйныф укучысы София өчен ике көпчәкле тимер ат транспорт чарасы гына түгел, ул җиңү яуларга да булыша. Раньше я плохо каталась. Элек мин велосипедта начар йөри идем, ә хәзер юит отряды куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесе ярдәме белән әйбәт йөрергә өйрәндем. Мин юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнәм. Фигуралы йөрүдән тыш медицинаны да беләм. Ул куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесе таләпләренең берсе. Я также занимаюсь. Велосипед туган көнендә укучылар яна тимер атларда, максатлары башкаларга да велосипедта йөрү файдалы икәнен төшендерү. Ләкин шул ук вакытта уяулык та сорый торган шөгыль, аеруча велосезон ачылганда. Шуңа да укучылар ЮХИДИ инспекторлары белән бергә узып баручы автомобильчеләрне туктатты. Мы хотели, чтобы вы уважали велосипедистов. Ой, спасибо. Таратылган буклетлар юл йөрү кагыйдәләрен тагы бер кат искә төшерде. Велосипед көнен уздыру мәктәпнең спорт залына күчте. Биредә укучылар яна ике көпчәклегә атлана. Бу юлы куркынычсыз тәгәрмәч республика бәйгесенең муниципаль этабына әзерләнер өчен. С приходом весны Яш итү белән юлларда велосипедчылар арта. Бу бик куанычлы. Тик шулай да юл йөрү кагыйдәләрен үтәргә кирәклегенә басым ясыйсы килә. Маршрут балалар өчен куркынычсыз, ә велосипед техник яктан төзек булырга тиеш. велосипед должен быть обязательно технически исправным. Велосипед туган көне Россиядә 2007 елдан үткәрелә. Белеп идарә иткәндә ул иң куркынычсыз транспорт чарасы. Статистикада моны раслый, соңгы 2 елда Нурлатта велосипедчылар катнашында бер генә юл транспорт һәлакәте дә теркәлмәгән.